сама уволилась по собственному желанию. Да, вот такая ситуация произошла. Лилия Вилданова министр Эльмира Зарипов белән очрашуга язылган шәһәрдәшләребезнең берсе иде. Ул агымдагы елның гыйнвар аенда эшсез кала, район мәшгульлек үзәге аша укып, яңа һөнәр үзләштерергә ниятли. Әмма бу планнарына коронавирус пандемиясе аяк чала. Укулар кайчан башланачак? Лилия тырнаклар ясау устасы һөнәрен кайчан үзләштерә ала? Бу сорауларга җавапны ведомство җитәкчесеннән ишетте ул. Решила открыть свое дело, но перед этим нужно обучиться. Обратилась к министру с этим вопросом. Ответ положительный. Сказали, с 1 сентября будет возобновиться обучение и можете даже претендовать на стипендию. То есть впереди помогут с открытием дела собственного. Татарстан Республикасының хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры районыбызга булган эш сәфәрен дәвам итеп, үзе җитәкләгән ведомство карамагындагы берничә объектта булды. Мәшгульлек үзәгендә Эльмира Зарипова төбәгебездәге эшсезлек дәрәҗәсе һәм буш вакансиялар белән бәйле вазгыять хакында кызыксына. Биредә аңа хәбәр итүләренчә, пандемияның иң кызган чорында эш эзләп көненә 10ннан артык кеше мөрәҗәгать иткән. Хәзер исә андыйларның саны бермә-бер кимеде диләр. Вакансиялар исемлеге дә киң. Министр бүген шулай ук район башлыгы Анатолий Иванов һәм социаль яклау бүлеге җитәкчесе Алмаз Гарифуллин озатуында Шәтче авылындагы өлкәннәр һәм инвалидлар интернат йортында да булды. Учреждение хезмәткәрләре белән эшлекле сөйләшү үткәрде, ашханәне бүлмәләренә карап чыкты, монда яшәүчеләр белән дә аралашты, аларның яшәү шартлары белән кызыксынды. Эльмира Зарипова катнашында узган тагын бер чара шәһәрдәге 3нче санлы мәктәп базасында үткәрелгән мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе иде. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән ел саен оештырылучы чара агымдагы сезонда ширләр таралуга юл куймау максатыннан үзгә форматта уза. Элек аны район мәдәният йортында төбәгебезнең барлык мәктәпләре катнашында үткәрсәләр, быел һәр мәктәп үз базасында оештыра. 3нче санлы мәктәптә 1нче сыйныфка баручылар саны 62гә тигез, шуларның 21-нә бүген хәйрия акциясе кысаларында укучы кирәк-яраклары салынган сумкалар тапшырдылар. Аларга ия булучылар арасында Сабина Камалова да бар. Многодетные семьи с 5 и более детей очень нуждаются в таких вот сумках. И это очень большая помощь для многодетных семей и даже малоимущих. Район буенча алганда быел төбәгебез мәктәпләренең 1нче сыйныфына 427 бала керә, шуларның 160-ы мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясендә катнашачак. Дом-интернат в Мамадышском районе, приют работали в закрытом режиме в связи с карантинными мероприятиями. Мы буквально несколько недель назад начали работу в рабочем, в нормальном режиме, в традиционном. И, соответственно, провели встречу с трудовым коллективом, рассмотрели итоги работы по итогам прошедших месяцев, практически за 8 месяцев. И, соответственно, поставили перед коллективом новые задачи. Сегодня стоит задача набрать тот темп, который обычно присущ нам, например, социально-реабилитационному отделению. Сюда на реабилитацию приходят пожилые люди. Необходимо перестроить теперь на новый лад работу и дома-интерната, и, соответственно, детского приюта. И посмотрели вопросы занятости. Стоят общие задачи, обозначенные президентом республики Рустамом Нургалиевичем Миңнехановым, о том, чтобы вернуть показатели по уровню занятости, вернуться к показателям 2019 года. Эш сәфәре кысаларында Эльмира Зарипова тагын 2 учреждениедә кайгырту социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә һәм Өмет социаль приютында булды.